Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең бүген сәхнә артында менә шундый сүз бар, кабатланмас дип әйтик. Кабатланмас бик тә уникаль һәм бик тә талантлы артистыбыз, Муса Җәлил премиясе лауреаты, Тинчурин театрының инде әйдәп баручы артисты дип әйтик инде, Артем Пискунов белән очраштык сәхнә артында. Артем, әйт әле, синең өчен сәхнә арты нәрсә ул? Беренчедән, артык мактап җибәрдең бугай, Саш. Мактамыйм инде. Фактлар гына инде. Кабатланмас дип үземне әзрәк уңайсыз хис итә башладым. Минем өчен сәхнә арты нәрсә ул? Минем өчен сәхнә арты беренчедән ул минем эш урыны. Һәм ул эш урыны бик тәртиптә булырга тиеш. Чөнки мин тәртип ярата торган кеше бөтен җирдә. Мине бәләкәй чактан ук, кечкенәдән үк шулай өйрәттеләр. Эш урының, яшәгән урының, инде хәзер иҗат иткән урының тәртиптә булырга тиеш. Үз һәрбер нәрсә үз урынында булырга тиеш. Чөнки син һәрбер нәрсәне ярты сәгать искә төшереп, кайда ул ята, ничек ул, ничек ул урнаштырылган, ничек аның белән эшлиләр, андый сораулар синең башыңда булырга тиеш түгел. Ә менә сәхнә тузаны дигән әйбер бар. Синеңчә бит инде сәхнә тузан булырга тиеш түгел. Юк. Сәхнәдә сәхнә тузаны дигән әйбер ул бит инде материаль яктан сөйләнә торган сүз түгел, ул ниндидер хис, тойгыга бәйле нәрсә сәхнә тузаны. Ә сәхнәдә тузан булырга тиеш түгел. Ә сәхнә тузаны нәрсә? Ничек син аны аңлыйсың? Сәхнә тузанымы? Менә ничек дип әйтергә сиңа? Туган авылыңның исе дип әйтимме соң? Менә син аны күз алдына китерә аласыңмы? Алам. Менә, менә шуның шикелле әйбер. Ул ничектер борын белән түгел, күз белән түгел, аң ничектер күңел белән тоя торган нәрсә. Йөрәк белән. Йөрәк белән тоя торган нәрсә дип уйлыйм. Шуңа күрә сәхнә тузаны теге сәхнәдә тузан, аның ниндидер үзенә хас исе бар дип күз алырга кирәкми. Ә менә Тинчурин театрының сәхнәсенең үз аурасы бармы? Әлбәттә. Һәр театрның, һәр сәхнәнең, бигрәк тә театр сәхнәләренең үзенең аурасы бар, үзенең, мин әле былай да дип әйтер идем, үзенең җаны бар, үзенең ниндидер характеры бар. Һәм кайчагында ул ул ниндидер тере әйбер шикелле. Ул кайчагында кайбер артистларны шул шундук яратып кабул итә. Кайбер артистларга ул сәхнәдә чыннан да тамашачы яратырлык итеп уйнар өчен ниндидер сынаулар аша үтәргә кирәк. Кайбер артистны ул беренче уйнавы белән кабул итеп, якын итә һәм бөтен матурлыгын, осталыгын ачып бирә. Шуңа күрә һәр син аның белән ничек кенә көрәшсәң дә ул сине җиңә. Шуңа күрә беренче чиратта сәхнәгә артистлар ягыннан да, тамашачы ягыннан да, сәхнә эшчеләре ягыннан да хөрмәт булырга тиеш. Ә менә шундый әйбер бар бит инде, менә сәхнәдә элек уйнаган артистларның рухы бар, менә шундый әйбер тоясыңмы үзең? Җаваплылык дим. Ә менә кем алдында тоясың? Ничек? Кем алдында тоясың? Ә, кем алдында? Вафат булган артист. Наил абый Шәйхетдинов алдында, Исламия апа алдында, Тәслимә апа алдында. Алар бик күп, Тимур абый алдында. Бу инде мин белгән, мин күргән, мин уйнап караган артистлар. Һәм алар миңа чөнки якынрак. Алар алдында җаваплылык, алар тартып барган йөкне безнең җилкәләргә салып калдыралар. Бу шулай, бөтен театрда да шулай. Һәм син аны җиргә төшермичә, тапламыйча, ыргытмыйча, хөрмәт итеп күтәреп, тартып барырга тиешсең, чөнки ул синең бурычың дип уйлыйм мин. Һәр артист, һәр килгән яшь артистның бурычы һәм алар әлеге артистларны һәм үткән буын артистларны белеп хөрмәт итәргә тиешләр. Менә Артем, чын театр белгечләре, тәнкыйтьчеләрнең шундый сүзе була кайвакытта. Менә ул фәлән артистның традицияләрен дәвам итә. Менә ул төгән артистның традицияләрен дәвам итә. Син үзең кемнәрнең традициясен дәвам итәсең? Традиция дәвам итү дигәндән, нинди традиция? Ул сәхнәдә уйнау традициясеме? Әллә Театрда үзеңне ничек тоту традициясе. Сәхнәдә уйнау традициясе. Сәхнәдә уйнау традициясе. Мин, Саша, мин беләсеңме, мин консерватив кеше әзрәк. Миндә күбрәк консерватив яклар чагыла күбрәк инде үземнең күңелемдә дә, тотышымда да. Мин тарихны да бик яратам. Шуңа күрә кемнәрнекеннән мин Станиславский традицияләрен күбрәк үземдә күбрәк урын ала дип уйлыйм үземнең эшемдә һәм сәхнәдә уйнавымда, чөнки алар киләчәктә белмим ничек булыр, ләкин хәзерге алар халык күңеленә иң якын традицияләр әлегә. Киләчәк ничек булыр мин белмим. Чөнки төрле юнәлешләр бар, төрле уйнау алымнары бар. Кем ничек, кайсы режиссер ничек үзен кайсы яктан сәләтле икәнен күрсәтә, әлбәттә, төрле алымнар булырга тиеш, ләкин ничек кенә боргаласаң да, ничек кенә нинди генә алым белән куйсаң да, әлегә, хәзерге көндә элеккеге Станиславский традицияләре ул инде проживание, үзеңнең күңелең аша үткәрү дигән мәктәп, ул әлегә беренче урында тора. Һәм шундый сүз бар. Теге русча әйткәндә, нәрсә диләр әле, все забытое прошлое диләрме? Настоящее давно забытое прошлое диләр. Менә шуның шикелле без барыбер кайчан да үзебезнең тамырларыбызга әйләнеп кайтабыз. Бу инде миллионлаган, меңләгән еллар аша сыналган әйбер. Аны бар, аны кайчан икәне билгесез, ул түгәрәк зур булачакмы, кечкенә булачакмы, ансы билгесез, ләкин без барыбыз үзебезнең тамырларга әйләнеп кайтабыз, һичшиксез шулай. Ә тамырлар дигәндә нәрсәне күздә тотасыз? Бу театр Кешелеклелеккә дип әйтимме соң инде? Кешелеклелеккә, бер-беребезне аңлауга, меңләгән еллар буе сыналган уйнау тәртибенә, сәхнәгә кагылышлы. Уйнау традицияләренә. Бу бит инде, мәсәлән, шул школа проживания дигәннән, бу бит хәзер генә, кичә генә һәм өченче көн генә уйланып табылган әйбер түгел. Ул гасырлар буе нигезләнеп килгән әйбер. Ә аның һәм аның нигезе дә бик көчле салынган. Ул бик ныклы нигез. Һәм аны ничек кенә җимерергә теләсәң дә, ничек кенә ватырга теләп, аның хәрабәләрендә нинди генә мәктәп төзергә уйласаң да, ул барып чыкмаячак. Чөнки ул хәрабәләр алар мәңгелек барыбер кире шуңа әйләнеп кайтачакбыз. Хәзер дә шулай бит, без ниндидер казылмалар табабыз да, ниндидер нигезләр, мәсәлән, Болгарны гына кара син. Без аны әле белмим, мәсәлән, мин белмим инде, мин анда ничә еллар элек барып карадым, анда нинди мәчетләр төзеделәр. Нигезләрен күреп кара бит, безнең ниләр, безнең бабайлар ничек төзегәннәр дип, шуларга охшатып төзибез, шулаймы? Шуңа күрә мин уйлыйм, барыбер үзебезнең чыныбызга әйләнеп кайтырбыз дип. Ну, без бабайлар дәрәҗәсенә мендекме соң әле? Кем белгән инде, кемдер менәлә, кемдер менәлми. Ансы Мысы ниндидер Беренчедән, бабайлар дәрәҗәсенә менер өчен син үз күңелең белән бабайлар дәрәҗәсенә менергә тиеш. Күңелең белән бабайлар дәрәҗәсенә менгән кешеләр бардыр дип уйлыйм. Юк түгелдер. Бабайлар да төрле булган бит. Анда да проблемасыз яшәмәгәннәр без. Шуңа күрә менә мин шул яклы. Менә шул традицияләр яклы. Түгәрәкләп куйган. Артем, син шактый тирән фикерлисең. Бу татар филологиясендә уку нәтиҗәсеме? Бәлки бардыр, бәлки бардыр мин гомумән фәлсәфәгә сөйләшеп утырырга ниндидер, шәхсән минем һәр нәрсәгә үземнең фикерем бар. Яшерен батырын түгел, кечкенәдән үк кызыксынучан егет булдым мин. Бала чакта китап укырга яратмасам да, әлбәттә, менә шушы филология факультетында уку, бу әле икенчедән, беренчедән, театр училищесында Рәшит Загидуллин курсында уку, аның астында эшләү миңа китапта мәхәббәт уятты. Әлбәттә, ул тиз генә уянмады, мин бит укытучы баласы. Минем мама укытучы булды гомер буе һәм безгә һәр вакытта дип укырга кирәк, укырга кирәк, укырга дип тентеп торды, ул ниндидер негатив әйберләр дә уята башлый. Ничектер, ләкин маманың йөзенә кызыллык китермәде, без Аллага шөкер. Монда инде укырга кирәк икәненә мин чын-чынлап инандым. Һәм бөтен әйбер китапларда ята. Ничек кенә дисәләр дә, беренчедән, күңелеңә тынычлык, яшь үзең үзеңнең ничек дип әйтергә, яшәү буразнасын, үзеңнең буразнаңны шушы тормышта яшәү тәртибен, күңелеңә тынычлык әйттем, җаныңа ризык, син бөтен нәрсәне китаптан табырга мөмкинсең һәм эштән. Менә шушы ике нәрсә кешене тынычландыра ала. Әлбәттә инде, әгәр дә тирәнтен эзлисең килсә, әгәр дә тагын да шомарасың килсә, әлбәттә ул театрлар, әлбәттә ул музыка, әлбәттә ул иҗат. Менә шуңа күрә мин укырга яратам, күп түгел, әлбәттә, карыйм инде, теге ничек дип әйтергә, дөрес түгел әйбер кебегрәк, ләкин чыннан да кайбер көннәрдә, кайбер чакларда, кайбер вакытларда вакыт җитми дигән килеп чыга монысы инде шул тавтология рәвешендә. Әмма ләкин барыбер укырга вакыт табам. 2-3 бит булса да, ул әлбәттә интернет түгел, ул әлбәттә чын китап. Нәрсәләр укыдың соңгы арада? Соңгы арада менә Фирдәүс абыйның әле китабын презентовать иттек. Аның Суслонгер дигән повестен укып чыктым. Татарча Суслонгер инде. Суслонгер, без Суслонгер дип әйтәбез инде. Мин теге ничек колакта ишетелеп калган, ничек яңгыраган, ничегрәк дөресрәк кебек шулай сөйләшәсең. Менә шуны укып чыктым. Аннан соң әле Гайси Исхакыйны укыдым кабаттан дип әйтергә кирәк. Аның адәмнәр яныкы өчен әйе. Юк, адәмнәр Галимҗан Ибраһимов. Галимҗан гафу үтенәм. Менә аны укып чыктым. Гомумән минем исемнәргә, авторларга мин аны инде кичерә күрсеннәр, кешеләргә дә, татар исемнәренә дә минем Казанга килгәч тә бик авыр, мин бик авыр истә калдыра дим, чөнки керәшен авылында үскән. Мәсәлән, мине гафу итә күрсеннәр миңа Илнур, Илсур, менә мин алар теге истә калдыра алмый идем берничек тә. Һәм язу мин язучыларга да шулай барысына менә әсәрен истә тотасың, сюжеты да, проблемасы да, нәрсә язырга теләгәнен дә беләсең. Ләкин авторны истә калдыру авыр, хәзер дә авыр әле. А Исхакыйны укыдыңмы соң? Так, нәрсәләр бар анда? Сөннәтче бабай. Укыдык, Сөннәтче бабайны укыдык. Шулай да татар классикасыннан кемнәрне уйнарга хыялланасың? Нинди менә конкрет персонажлар? Гомумән минем анда бик күп бит инде. Аны кемнәрне уйнарга дигәннән. Гомумән мин кемне бирәләр, шуны уйныйм һәм җиренә җиткереп уйнарга тырышам. Ә татар классикасына дигәндә, минем иң яраткан язучыларым ул, әлбәттә, мин аны һәрвакыт әйтәм, ул Нурхан Фәттах. Нурхан Фәттах. Мин әлегә андый сызгыра торган уклар шикелле романны укыганым юк. Белмим, хәтта ки, әгәр дә мин аны укыганда инде кино шикелле күз алдына китереп укыйсың бит. Мин андый кино да күргәнем юк. Хәтта. Чөнки ул бары тик аның бер минусы шул кадәр. Язучылар аннан соң кайтырбыз бу әйбергә. Икенчесе ул, әлбәттә, Мөхәммәт Мәһдиев. Әлбәттә, андый телне, андый җыр телне, дөрес телне, укырга җайлы телне, шулай ук мин беркемдә дә очратканым юк. Өченчедән, Әмирхан Еники. Матурлы ягыннан, җөмлә төзелешләре ягыннан, матурлыкны күрә белү ягыннан, кеше хисенә, кеше хисен дөрес итеп күрсәтә белү ягыннан. Менә шушы шәхесләр. Нурхан Фәттахка килгәндә, бу әлбәттә монда бер зур мина кимчелек тә дип әйтәм, бәлки ул плюсыдыр. Әлбәттә, аның рус теленә тәрҗемәсе булмавы. Әгәр дә аның рус теленә я инглиз теленә тәрҗемәсе булган булса, ул турда инде ул әсәр белән ничек кенә шундый бәлки тупас, бәлки яңгырамасын инде күптән Игра престолов шикелле кино төшергән булырга. Кызганычка каршы, аның тәрҗемәсе чыкты бит соңгы 2 ел эчендә. Менә ансын мин белмәгәнмен инде. 18 елдан соң менә бу сызгыра торган укларның русча тәрҗемәсе чыкты. Саша, алып кил әле, укып карыйм әле мин. Шул дәрәҗәдә тәрҗемә иткәннәр микән? Булса, тапсаң, каян табырга була икән? Миңа бик кызык бу. Син аны укыдың инде. Әлбәттә. Әлбәттә, мин аны Уфага барганда укыдым. Уфага барганда гастрольгә мин аны ялгышмасам, 3 көн эчендәме, 4 көн эчендәме укып чыктым. Менә автобуста дерелдәп барган автобуста менә күзләремне чекрәйтә-чекрәйтә бетерә-бетерә укыдым, чөнки аны тарихи романнар минем өчен бик якын әйбер. Уйламадыңмы соң, Албуга ул минем өчен язылган дип? Юк, мин гомумән үземне андый геройлар санына кертә алмыйм. Чөнки ничек кенә бөтерелсәң дә, ничек кенә кайгырсаң да, ничек кенә теләсәң дә, бар шундый образлар, ул сиңа берничек тә. Әгәр син күңелең белән әллә кемдер бәлки. Син, белмим анда, теләсә нәрсәне уйнарга мөмкин кебек тоеладыр сиңа. Ләкин бар шундый образлар, алар сиңа берничек тә туры килми, килә алмый, чөнки сәхнәнең үзенең кагыйдәләре бар. Син аны аңлыйсың бит инде. Герой ул герой. Характерный герой ул характерный герой. Героиня ул героиня. Һәм без әлбәттә хәзерге заманда бик зур кытлык кичерәбез бу яктан татар театры геройларга, героиняларга бик зур кытлык. Юк дәрәҗәсендә. Ә синең амплуаң үзең ничек аны? Мин әлбәттә характерный герой. Характерный герой, әлбәттә характерный геройларның аларның юлларын ничек дип әйтим, театрда эшләре күбрәк дип әйтсәм дөресрәк булыр инде тамашачыга. Эшләре күбрәк. Характерный геройлар алар еш очрыйлар. Алар образлары ачыграк итеп язылган. Алар өчен эшләр урын күп. Менә мин сине гадәттә күрәбез бит инде шундый комик образларда, кисәк-кисәк тискәре образларда. Ләкин менә мин сине Сөембикәгә багышланган спектакльдә исемен. Әйе, хәзер әйтәм. Соңгы риваять. Кошчак углан. Соңгы риваять бит сез. Соңгы риваять, әйе. Кошчак угланда күреп аптыраган идем. Кара әле, бу кешедә шундый геройны уйный алыр икән. Менә үзең, үзең өчен ничек булды ул вакытта? Ул вакытта ничек булды? Ничек була инде ул? Гади генә әйткәндә, сиңа роль бирә, син укып чыгасың, сиңа роль, әлбәттә, роль бирәләр, укымаган булсаң, укып чыгасың. Я читкада укыйсыз. Тоясың, сизәсең, режиссер нигә сиңа ул роль биргәнен аңлата, ничегрәк күз аллаганын аңлата, һәм син аны үзең булдыра алганча режиссер сүзенә колак салып уйнап чыгасың. Әлбәттә, Кошчак углан инде ул күбрәк характер инде. Ниндидер шундый теге ничек диләр, төптән чаба торган кешеләрнең берсе. Әлбәттә, ул хәзерге заман белән чагыштырганда ул генерал. Ул бөтен әйберне көч белән хәл итә торган кеше. Аның өчен бар начар, бар яхшы. Анда ниндидер урталык, сәяси адымнар юк. Шуңа күрә мин үзем дә минем үзем дә характерыма туры килә торганрак кешедер дип уйлыйм, чөнки мин үзем дә шундый. Әлбәттә, белмим, мин аны кимчелекме ул, батырлыкмы ул, яхшылыкмы ул, аңламыйм, ләкин минем өчен бар яхшы, бар начар. Урталык юк. Минем өчен ниндидер урталык, әлбәттә, мин аларны, бәлки мин аңлап бетерә алмыймдыр аны, ләкин минем өчен ул кимчелек дип әйтсәң, алай да түгел инде. Төрле хәлләр була әлбәттә дөньяда. Ләкин танып бетерә алмыйм мин андый урталыкны. Артем, менә әле генә син Кошчак угланның характерын язып чыктың. Менә ул. Күптән булган әйбер. Күптән булган әйбер. Менә образлар ничек туа синең? Образлар шулай әйләнеп кайтабыз шул китапларга. Режиссерның теләгенә, беренче чиратта теләгенә. Аңлап бетермәсәң, әлбәттә, режиссер сиңа ниндидер мисаллар китерә. Кайдандыр, кайдан кинодан, әсәрдән, куелган спектакльләрдәндер бәлки инде анда соңгы чиктә дип әйтергә кирәк. Һәм шуннан, һәм әлбәттә, фантазияңнән, үзеңнең башыңдагы булган образлардан, чөнки монда артистның һәр вакытта булырга тиеш, миңа калса, ким дигәндә 15-20 ниндидер эшләнелгән образлары. Төсләр инде. Әйе, алар булырга тиеш. Син әгәр дә инде шундый профессионал дип әйтергә кирәк артист булсаң, синең булырга тиеш. Миңа калса, 15-20 уйналган образлар һәм инде кайдадыр уйналачак. Уйналачаклары булырга тиеш. Әгәр дә менә шулай булса, миңа калса, син артистка да эшләргә җайлы була. Ул бит ничек кенә дисәң дә ул эш. Иҗат беренче рәттә зур эш. Яратылып эшләнә торган эш. Ә менә үзеңнең кабатланмас дип кайсы образыңны атый аласың? Менә бер образга да ошамаган. Син аны тудырдың һәм үзенә күрә яңа образлар системасына тагын бер образ өстәдең. Кайсы образыңны атый аласың? Кабатланмас дип әйтә алмыйм. Бу бит инде әлбәттә минем яктан теге мин яңадан кабатланмам дигән кебек. Кабатланмас образлар юк, чөнки ул образлар әлбәттә берәр кайчан кабатланачак. Һәм аларны мин дә кабатлыйм. Әйбәт образларны әлбәттә яңадан кабатлап, үзеңә җайлаштырып эшләсәң, аның бернинди дә куркынычы юк. Ләкин ул булырга тиеш, әлбәттә, синең яктан да ул образга төсләр кертелергә тиеш. Һәм киң дигәндә алар теге булган образ белән синең нинди төсне белән алар 50-50 булырга тиеш. Әлбәттә, син каяндыр ниндидер образ гына уйлап, аңа үзеңнең ниндидер хисләреңне, төсләреңне өстәмәсәң, ул әлбәттә инде уйнарлар өчен. 12 ел элек мин сине Камал сәхнәсендә яшьлегем юләрлегемдә күргән идем. Әйе, бар иде андый спектакль. Спектакль бар иде. Менә ул вакыттагы Артем Камал сәхнәсендә басып торган Артем белән бүгенге Артем арасында зур аерма бар. Зур түгел. Профессионал яктан зур. Кеше буларак юк, аерма юк. Монда артист буларак. Артист буларак әлбәттә бар инде. Әлбәттә бар. Ул аннан соң бит инде нинди генә спектакльләр чыкмады, күпме генә эшләмәдек. Театрда эшләгән һәрбер көн ул дәрес, һәрбер образ ул дәрес, һәрбер үткән мизгел ул дәрес бит. Син бер мизгелдә бер ел буе аңламаган әйберне аңлап алырга мөмкинсең. Шуңа күрә ул вакытта без яшь, безнең анда профессионал яктан дигәндә әле бетереп кенә килгән, миңа ничә микән, 20 тирәсе микән ул вакытта. Миңа ул 27 яшьлек шундый армиядә хезмәт итеп кайткан чибәр җегет не уйнарга туры килде. Миңа әлбәттә бик авыр булды. Театрга килгәч тә шундый теге ул бит инде мәктәп түгел. Монда бит инде сиңа билет саталар. Сиңа билет сатып алып килә кеше. Монда бит инде җаваплылык, монда инде чын-чынлап эшләргә, иҗат итәргә кирәк. Иҗат инде ансы училище, театр училищесында да инде иҗат, ләкин монда эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк. Ну, ул вакытта минем истә калган Артемның менә мине күрегез, менә мин дә бар дигән шундый уены да сизелгән. Һәрвакыт шулай. Мин һәрвакыт шулай эшлим һәм калган артистларга да әйтәм. Әгәр дә син театрга штан туздырырга гына киләсең икән, мәгънә театрда эшләүдән мәгънә юк. Юк, анда мәгънә театрга штан туздырырга килеп булмый. Әгәр дә синең чын, танылган татар театрына ниндидер эз калдырып китәсең килә икән, син әлбәттә, менә мин, миңа карагыз, менә ничек уйныйм дип уйнарга тиешсең. Әлбәттә, теге ниндидер сәхнәдә синең мактанчылык хисең килеп чыгарга тиеш түгел. Әлбәттә, образың синең туры килә икән, ул яктан ниндидер образың туры икән, рәхим ит. Режиссер дөрес әйтә икән, рәхим ит. Ләкин беренче булырга тырышып эшләргә кирәк. Беренче булырга кирәк. Ул миңа, ул минем каныма сеңгән. Әлбәттә, теге кеше башыннан йөреп түгел. Кеше башыннан йөреп түгел, сәхнәдә ниндидер артистларны кимсетеп түгел, бары тик үз өстеңдә эшләп, үзеңнең образын зурайтып, кеше күңеленә кереп калырга кирәк. Артем, менә олы артистларның сине мактавын яки тәнкыйтьләвен хәтерлисеңме? Чын күңелдән әйт әле. Бар иде инде. Мактау булгандыр, әмма тәнкыйтьләве ничек кабул итә иде? Тәнкыйтьләвен дә кабул итә дип әйтсәң инде, тәнкыйть сүзләре булгандыр инде ул. Булгандыр. Әлбәттә, мактау сүзләре дә Теге мин кешенең гомумән андый теге сүзләргә бик исем китми. Мактауга теге, әлбәттә, артист кеше инде ул теге, эх, шәп башкарсаң, күңеле рәхәт булып китә инде. Әлбәттә, ул рәхәт булып китү миңа ниндидер сикереп, карагыз, менә мине мактадылар дип йөрергә дөрес түгел. Мин андый бер тоймадым үземдә беркайчан да. Мин беләсеңме ничек уйлыйдыр ул яктан. Артистларның тәнкыйтьләве яки артистларның мактавына мохтаҗ булмадым, әлбәттә. Режиссерлар ягыннан, үземнең режиссер ягыннан, үземнең укытучы ягыннан, укытучыларым ягыннан тәнкыйтьләр әлбәттә күп булды. Әлбәттә күп булды һәм мин аларны бик рәхәтләнеп кабул иттем. Һәм ул әйберләр өстендә эшләдем. Һәр вакытта да, хәзер дә эшлим. Мин кул чабулардан оялдым. Ничек булган? Кул чабулардан. Кайчагында гөрләтеп кул чабалар. Нинди рәхәтлек тоясың. Син аны тоясың, сиңа чапканнар. Башка театрларга чакыру булдымы сиңа? Юк, мин ну, мин инде күп сөйләгәнем бар, әлбәттә, мин беренче. Карина эшләдем. Әйе, Карина. Инде эшләмәдем дә инде. Яз көне июньдә сезон ябылганда мин анда эшкә кердем, чөнки монда урын юк иде. Һәм аннан соң җәй азагында мине монда Тинчурин театрына эшкә чакырдылар. Шуңа күрә мин анда әллә 1500 отпускной алдым. Мин хәтта теге трудовой, ничек була? Трудовой книжка әйтәсез, беләсез. Хезмәт китабы бар, нәрсә? Хезмәт кенәгәсе. Хезмәт кенәгәсе дә анда да юк минем нидә яшьләр театрында эшләгән дигән печати юк. Ләкин минем миндә андый андый вакыт булды. Тормышта андый факт бар. Бар, факт бар, әйе. Башка театрлар, Буа театрына чакырулар әлбәттә, инде театр системалар Буа театрына да барсак, барлык театрга да алган булырлар. Ә монда эшли башлагач дип әйтәм, чакыру булмадымы? Юк. Миңа калса аңлыйлар, мине каядыр бүтән җиргә чакырудан мәгънә юк. Мәгънә юк, мин һәрвакытта әйттем, монда, миңа монда ошый, мин бу театрны бик яратам, бигрәк тә мин бу театрның тамашачысын яратам. Нинди ул безнең тамашачы? Чын. Чын. Хисчән. Гади. Гади, ләкин шул ук вакытта теге гадилек инде тупас гадилек түгел, күңеле белән гади. Шул вакытта нәрсәнең нәрсә икәнен дә белә. Спектакльләрне бик яхшы алды. Һәм артистларның да нәрсә булдыра алганын һәм нәрсә булдыра алмаганын бик яхшы. Һәм шул вакытта гафу итүчән, шул вакытта алкышларга да һәр вакытта да ул рәхәтләнеп кул чаба. Менә шундый безнең тамашачы. Телнең тәмен белә безнең тамашачы әлегә. Артем, менә синең үзеңнең тамашачың бар. Ышанам инде мин шуңа. Бар, үзеңнең тамашачың бар. Кайсы спектакльләреңә бигрәк тә аларны чакырыр идең? Минем тамашачы булгач, алар барысын да беләләрдер инде. Хәзер чакырган дип. Минем менә монысына килмәгез дип әйтеп берсенә. Менә бүген өч аршын җир, мәсәлән, димме? Әлбәттә, өч аршын җир. Өч аршын җир бит инде. Татыды бәхет анда уйнарга. Мин әлбәттә үземне Мирвәли образына күз аламаган идем. Миңа калса ул миңа бик туры да килмәгән кебек сыман тоела иде бугай. Ахыры. Ләкин ничектер якынайды. Ничектер якынайды. Хәзер бөтен тәмен үземә рәхәт уйнарга. Тәмен тоеп уйныйм. Аңлыйм. Образымны аңлыйм. Уртак фикерләр бар. Тагын нәрсәләр бар? Менә кичә мәхәббәт баскычы уйнадык инде, ничә ел уйныйбыз. Ул спектакль инде миңа калса минем театр тормышында бик зур урын алып тора. Әлбәттә, теге яраткан образым димим, ләкин зур урын алып тора. Бу спектакль кайларда гына йөрмәдек, ничәләр тапкыр гына уйналмады. Визитный карточкамда дип әйтәсем килми. Әлбәттә, күп кеше теге бигрәк җиңел комедия, кеше аны ярата, кеше аны истә калдыра. Кеше мине тормышта да шундый дип күз алый күп кеше. Күп уйналганга күрәсең инде, һәм һәр күп уйналган саен старасың бит инде. Бәлки иң оста уйнаган образларның берседер, шуңа күрә. Менә мәхәббәт баскычы кичә булды инде, инде гөрләп, гөрләп ул чакта, Аллага шөкер инде. Кияүләр инде, әлбәттә, хәнчә уйныйбыз. Беренче мәхәббәт, фәрештә. Менә беренче мәхәббәт инде ул. Син идеңме фәрештә? Әйе, аны күп кеше беренче тапкыр караганда, анда әлбәттә мине танымыйлар. Теге грим дә инде шулай, тавышлар да үзгәрә, мине күз алдына да китереп булмый. Ул чын мәгънәсендә каршылыклы образ булды. Теге русча әйткәндә роль на сопротивление дигән әйбер бар. Ул минем өчен бик шундый каршылыклы образ булды. Минем күңелемә, җаныма туры килми торганрак, ләкин шулай да мин хәзер дә әле кайчагында бу спектакль башында якыная башласам, ниндидер ни сизә башлыйм үземдә, русча әйткәндә мандраж. Мин борчыла башлыйм. Чөнки хәрәкәт белән бәйле ниндидер шундый, русча әйткәндә, изящныйрак хәрәкәтләр, салмак кына. Мин үзем күңелем андый булмагач, менә мин утын жаручы инде. Мин утын жаручы. Мин теге мин болай итеп матур итеп сын ясап утыра алмыйм. Мин сынны ясасам, балта белән ясарга мөмкинмен. Менә ничектер шундыйрак мин җан. Ә монда миңа каршылык әйберләр күп булды, ләкин шулай да Рәвеш Заһидуллин җаен тапты һәм бергә-бергә ул образ килеп чыкты дип уйлыйм. Кеше танымагач инде бу иң зур мактау. Әйе, мин дә уйладым, кара нинди матур балерина йөри. Күп кеше шулай дип әйткәннәре дә булды. Яңартып салганнар икән. Артем, ике әйбер әйттең син менә. Берсе китаптан тәм табам, икенчесе эштән дип. Эшсез торганың юк. Юк. Көн саен спектакльләрең бар, саныйсың килмәде, ярар. Нәрсә әйтәсем килә? Хәзер менә Мәдинә спектакле эшлисез. Син Җәүдәт, баш герой. Резеда Сәлахова, Мәдинә. Бу спектакльне дә сүтеп җыеп алыйк әле. Сүтеп җыеп алыйк әле, сүтеп җыеп алыйк әле. Шөрепләре бик күп, Саша. Җыеп бетерә алабызмы? Ике-өч сүз белән генә әйткәндә, шигъри трагедия. Әлбәттә, бу безнең тамашачыга бик оста итеп, дөрес итеп, басымнарын дөрес урынына, син аңлыйсыңмы, спектакльдә басымнар була. Әйме, дөрес итеп басымнарын куеп, теге текстта гына түгел, ә режиссер яклап та басымнарын дөрес итеп куеп, кешегә аңларлык итеп куеп, хатта халыкка аңлаешлы итеп күңелгә кереп китерлек итеп куеп эшләсәң, әлбәттә, бик яхшы халык яратып карый торган әйбер эшләргә була. Шигырь һәрвакытта да татар халкына якын булды. Шагыйрьләр бик күп, Аллага шөкер, төрлеләреннән бар. Бу бит әле Илгиз Зәйниев, күбрәк инде аны комедиограф итеп беләләр. Шулай үзе дә шулай ди ул, менә бездә конференция булды, үзе дә әйтте, мин дә менә Тинчурин театры драма, трагедия куярга чакыра, үземне шул яктан ачам дип. Шашын җир чыкты, кеше яратып карый, менә хәзер шушыңа Мәдинәгә уларның үзе ягына күптән язылган. Әлбәттә, бер яктан караганда проблемасы бик гади. Бик гади, ниндидер бер мыльный опера не сюжеты, ләкин шигъри формада. Һәм бу аңа ниндидер бөеклек бирә, аңлыйсың бит инде. Шигъри формада язылган әйбер ниндидер чүптен дә ниндидер зур трагедия итеп күрсәтә. Һәм бу контраст, әлбәттә. Контраст булган җир кешегә әлбәттә кызык була. Һәм образларга килгәндә, әлбәттә, ничек дип әйтергә, мондый образ минем уйнаганым бар, мин аны яшермичә әйтәм. Мондый образ бу, ярар инде теге ни була инде бу, нәрсә диләр әле. Сюжетын сөйләмим, но образ буенча, бу әлбәттә, отрицательный герой, отрицательный герой булгач, аның әлбәттә, дөрес ягын күрсәтергә кирәк. Ни өчен ул шундый булып чыга? Ни өчен халык аны кабул итә? Үзенең кимчелекләрен акларга. Чөнки бөтен ниндидер фаҗигале тормышлар, ниндидер фаҗигале кешеләр як теге начар кешеләр начар булалар нәрсәдер өчен. Ул теге бит инде туганнан начар булып тумыйсың. Ул ниндидер дөрес тәрбия алмый. Я ничектер үлеп ярата. Ярату хисе, мәхәббәт бит ул зур трагедияләргә китереп чыгарырга мөмкин, зур бәхеткә китереп чыгарган кебек, зур трагедияләргә китереп чыгара. Һәм алар бер тигез урында. Беләсеңме син шуны? Мәхәббәт кешене бәхетле иткәне дә бер урында, бәхетсез иткәне дә бер урында. Зур ниндидер яхшы вакыйгалар китереп чыгарган кебек, ниндидер зур трагедияләр дә шул ук дәрәҗәдә китереп чыгара. Һәм алар бер тигез баралар. Һәм мәхәббәт, күп кеше әйтә бит, яшәүнең иң зур хисе һәм тормышта иң зур роль һәм шушы тормышны алып баручы хисләрнең берсе ул мәхәббәт. Менә әлеге трагедиясе минем геройның Мәдинәдәге ул бик каты ярату. Менә шулай дип әйтсәм, тамашачыларга да мәхәббәт турында. Бу әлбәттә, мәхәббәт мәңгелек, мәңгелек хис. Әйдә, сез бәхәсләшик әле. Әйдә. Менә мин үзем гомумән кабул итмим уңай герой һәм тискәре герой дигән әйбер. Бу минем фикерем. Юк, Хәзер син алга таба аңлатам. Әйе. Әлегә мин дә син Менә бездә бит инде татарда дип әйтик, татар әдәбиятында, татар театрында ул инде штамп бар шундый. Яхшы герой, начар герой. Бездә юк кеше, аның кимчелеге дә бар, уңай ягы да бар дигән әйберне аңлап бетерү минемчә җитми, җитеп бетми. Менә мәсәлән шул ук Мирвәлине генә алыйк. Ул тискәре героймы, уңай героймы? Минем өчен уңай герой. Ну, урта герой дип атыйк. Урта түгел, минем өчен уңай герой. Уңай героймы? Мин аны бар яктан да аклыйсың, аңлыйсың. Юк, ниндидер характер ягыннан бардыр аның кимчелекләре. Характер ягыннан ниндидер теге тиз кызып китүчән, имә мәсәлән, тиз кызып китүчән кеше бит инде алар белән әзрәк сөйләшергә дә уңайсызрак. Менә аның кимчелеге. Ләкин мин аның барлык хәзерге заманда да, ул заманда да андый шартлар булган, мин аны аклыйм. Фикерне алга таба дәвам итәм. Менә шул ук Мәдинәне алыйк. Спектакль. Җәүдәт. Өйләнә икенче кызга, Мәдинәгә өйләнми. Бу сәбәп кенә аның начар герой булуына этәрә аламы? Юк. Бу бит начарлык түгел. Ну, өйләнгән, өйләнгән, тормыш бит инде. Мин аны әйтеп торам, мин аны начар герой дип, теге уңай булмаган герой дип әйтә алмыйм бу. Шуңа күрә минем өчен Җәүдәт ул бер гадәти геройга ошаган. Әлбәттә. Без бөтенебез дә гадәти кеше, без дә каян сөйләмибез тормыштан. Мин Мәдинәнең репетицияләрен карап утырдым, утырдым да, бу Җәүдәт бөтен мәсьәләне икесенә дә өйләнеп хәл итә алган булыр иде дигән фикергә килдем мин. Менә бәлки күп тамашачының, тамашачылар арасында андый фикер туучы да булыр. Булырга мөмкин. Әлбәттә булырга мөмкин. Кеше күңеле, кеше баш кара урман. Анда ниләр яткан һәм ул проблеманы ничек шишә, ничек уйлыйны беркем дә белми бит. Безгә Ходай Тәгалә уйлау иреге биргән. Төш спектакле бар, мин бик яратам ул спектакль. Бик бу югары дәрәҗәдә куелган спектакль, ничә ел бара, драма, ничә ел бара? 10 ел. Ул спектакль андый, ай булмаса йолдыз бар иде. Шундый спектакль бар иде фалаш. Драма теге күпмедер ел үткәч төшеп кала торган гадәтләре бар, теге бөтен кешене үткәч, ләкин болар бара. Чөнки монда ниндидер тирән мәгънә ята. Ни өчен анда менә төшкә кергәндә, ни өчен Елена менә ул шундый? Син уйлыйсың, аның баласы булса, ул андый менә анда бала юк бит, инде күп кеше аңлый, менә баласы булмады, шундыйга әйләнде ул. Ана шуңа шундый булып башы китте. Түзә алмады. Юк. Бер уйласаң, баласы булса да, ул шундый ук булыр. Бар шундый кешеләр бу тормышта, алар килешәлмиләр, таба алмыйлар. Иң куркынычы бу дөньяда, әйттем мин башындагы интервьюның башында, үз буразнаңны таба алмау. Һәм үзең буразнаны таба алмыйсың, сикереп йөрисең кайдадыр, чит буразналарда. Ә ул сиңа туры килми. Әгәр дә син үзеңнекен тапмасаң, үзең сөреп бармасаң, әлбәттә син үзең сөргән буразнадан барасың бит инде. Син менә мин җир сөрү нәрсә икән белән сөреп караганым бар минем. Трактор белән. Трактор белән? Әйе. Менә син бер үтәсең, синең буразнаң бар. Син аны ничек сөреп үтәсең? Менә болай үтәсеңме? Менә болай үтәсеңме? Тирән үтәсеңме? Өстен генә үтәсеңме? Киләсе килгәндә син шуннан шулай үтәсең. Менә болай үткән булсаң, менә болай итеп үтәчәксең. Туры барган булсаң, туры үтәчәксең, җырла. Бу үзеңнең фикерләрең. Тирән, әлбәттә үземнеке. Тирән сөреп барган булсаң, тирән барасың. Җайлы гына сөреп барган булсаң, җайлы барасың. Ләкин ул туфракта, моны хәтлек кенә сөреп барган туфракта син бер нәрсә дә үстермәячәксең. Ләкин кайсы якта, кайсы вакытта туфракны белеп сөрергә кирәк. Чөнки кызыл җир чыгарга мөмкин. Кызыл җир шулай ук әйбер үстереп булмый анда. Чамалап сөрергә кирәк, җирне, туфракны белергә кирәк. Бик акыллы фикерләр. Шаккатып утырасың. Шаклар катып утырам. Мәдинәнең премьерасы 7-8 апрель. Килегез. Һәм 20 апрель. Килегез. Артем әйт әле. Ни өчен тамашачы аны күрергә тиеш? Берничә белән. Беренчедән, мин уйныйм. Резидә уйный. Резидә уйный, без уйныйбыз, ниме? Тандем. Шая тандем уйный, шаяру шикелле инде. Икенчедән, мәхәббәт турында. Икенчедән, өченчедән, татар халкына якын проблема, вообще гомумән кешелек кешелеккә якын проблема. Бәлки ниндидер үзегезнең проблемагызны чишү юлын табырлар. Театрга нәрсәгә йөриләр? Беренче чиратта миңа калса театр ул тәрбияви чара, мин һәрвакыт әйтәм. Тәрбияви чара күңелгә, җанга, ниндидер тормыштагы проблемаларга, бытовой проблемаларга ниндидер һәр кеше үзенең күңеленә җавап табып кайтырга тиеш. Нинди спектакльгә баруына карап, әлбәттә. Менә шуңа. Миңа калса монда да ниндидер үзләренә нәтиҗә чыгарып, үзләренең тормышларына нәтиҗә чыгарып, яшьләр проблемасына, нәрсәнең проблема, нәрсәнең проблема түгел икәненә җавап алып, кайтып, кайтып рухи ләззәт алып кайтырлар дип ышанам әлеге спектакльдән. Килегез 7-се, 8-е, 20 апрель. Артем, тамашачыларны кыска гына бер өзеген укып күрсәтсәк, кызыктырсак? Юк, мин андый гадәт юк. Бу мин аны шундук әйтәм. Бу кайбер кешеләрне куркытырга да мөмкин. Шулай ук чакырган кебек, кайбер кешеләрне куркытырга мөмкин. Шуңа күрә ниндидер әйберләрне эшләргә шикләнәсең икән, син аны эшләмә. Ә 18 плюс булу? 18 плюс булу. Менә үзең кызыктырасың. 18 плюс җәмәгать. Кызык булачак. Кызык булачак, әлбәттә. Әйтә алам, бернинди шешенүләр дә, ниндидер анда шәрә сәхнәләр анда әйбер юк. Чөнки проблемасы 18 плюс. Ярар. Кызык Шулай булдымы, итеп, Саша? без сәхнә артында Артем Пискунов белән сөйләштек. Артем, уңышлар. Рәхмәт. Яңадан яңа спектакльләр, яңадан яңа премьералар, яңа бөек фикерләр башларга килсен. Бөек фикерләр килгән минем башка. Һәм иҗади уңышлар сиңа. Рәхмәт, рәхмәт минем тамашачым, рәхмәт менә хәзер карап утырган кешеләргә, яңадан караучыларга, тагын шулай аралашып утырыйк, Саша. Мин сөйләшергә яратам. Амин.